Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, biz uzgan derste urazаны юкка чыгарушы, бузушы гамәлләрне алып киткәнек, аның бер нишәсен ала башладык та инде вакыт җитмәсе сәбәпле алып бетерә алмадык, дәрестән туктаганык һәм бүген инде менә шушы сәбәпләрне дәвам иттербез. Ни өчен без бу сәбәпләрне өйрәнәбез? Уразабызны бузмас өчен, уразабызны инде камил рәвештә саклап, тотып, әҗр саваплы булып инде Кыямәт көндә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, җәннәткә керер өчен инде. Һәм без тукталып калдык, уразаны бузучы сәбәпнең берсе ул кысу. Әгәр дә кеше үзе теләп инде белә торып кыса икән, ашказанда булган ризыкны чыгара икән, үз теләге белән инде теге бармагын тыгып яки бүтән төрле сәбәпләр кылып инде бу кешенең уразасы бузыла һәм ул кешегә инде каза кылырга кирәк була. Әмма ләкин инде берәрнендә теге ашказаны борчып торып инде үзеннән кысык чыга икән, бу вакытта ураза бузылмый, уразаны дәвам итсәң була һәм каза да кылырга кирәк булмый инде. Моңа дәлил булып тора инде Әбу Дауд җыентыгында килгән сахих хадис. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Мен зарa'ahu al-qa'i fala qada alayhi wa man istaqa fa alayhi qada." Әгәр дә кысыгы үзеннән үзе чыга икән ди, бу вакытта инде каза кыласы юк ди. Ягъни уразасы дөрес ди. Кем инде үзе теләп үз теләге белән дигән кысыкны чакыртса, кысык чыгарса, бу вакытта бу кешенең уразасы бузыла һәм моңа инде каза кылырга кирәк булачак инде. Һәм шулай икенче сәбәп уразаны бузыла торган, монсы хатын-кызларга кагыла инде. Әгәр дә хатын-кыз уразага кирде икән, һәм мәсәлән, өйлә намаз вакытындамы, икенде намаз вакытында әле авыз ачырга вакыт бар, һәм аларның хайз каны килә икән, бу вакытта шулай ураза бузыла, бу көнне инде шушы көне өчен каза кылырга кирәк була. Чөнки без үткәнек, дәрестә алганык, шушы бала туганнан соң килә торган кан, хайз каны, ул уразаны буза, ураза тотырга ярамый дип инде. Һәм теге Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте бит: "Алейса хадат лам тусали ва лам тасум" ди. Хатын-кыз инде теге хайз каны килсә дә, ул намазда укымый, ураза да тотмый ди. Шулай ук уразаны буза торган әйбер кеше акылдан язу. Әгәр дә кеше сәламәт булып йөри, әмма ләкин нинди сәбәпләр аркасында акылы китә икән, теге акылга заифләнә икән, бу кешенең шулай ук уразасы бузыла, мондый кешенең инде уразасы дөрес булмый. Аннан соң мәни чыгу, тагын бер сәбәп уразаны бузыла торган инде. Мәни чыгу, бу кеше әгәр дә үз теләге белән мәнисен чыгара икән инде, бу вакытта бу кеше гынахлы да була, чөнки үзең белән инде үзең ләззәтләнеп, ул мәни чыгару булай да гынахлы гамәлләрдән санала, бигрәк тә Рамазан аенда әгәр дә шуны эшли икән, бу кеше гынахлы да була, мондый кешегә Аллаһ Тәгаләдән гафу тәүбә сорый кирәк, һәм мондый кешенең уразасы да бузыла. Мондый кешегә уразаны каза кылырга кирәк була инде. Әгәр дә төшләнеп, мәсәлән, йокыдан уянып китә, аның мәни чыккан икән, бу вакытта мондый кешенең уразасы бузылмый, чөнки ул үз теләге белән түгел, организм инде теге артыгын зыян китермәсен өчен чыгара инде. Мондый вакытта кешенең уразасы бузылмый, мондый кешегә уразасын дәвам итәргә кирәк. Моңа инде дәлил булып тора, ни өчен шушы мәничә уразаны боза, чөнки Пәйгамбер Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтә ди кутси хадисендә: "Якулуллаһ азза ва джал, сауму ли ва ана аджзи бихи, яд'у шахватуху ва аклуху ва шурбуху мин аджли ди."
уразады ул минем өчен ди, һәм мин аңа үзем савап бирмәм ди, чөнки ул ди минем өчен ди шәһвәтен калдыра ди. Менә бу галимнәр шушы хадистан дәлил итеп алдылар. Менә бу мәни чыгару ул шәһвәтнең бер төре. Шуңа күрә кеше шәһвәтләнә икән, шәһвәт сәбәпле шушы мәнисе чыга икән, бу уразаны боза. Шуңа күрә менә әгәр дә кеше үз-үзен тота алмый икән, мәсәлән, хатынын яки киресенчә, хатынын кочакласа, үпсә, әгәр дә мәни чыга икән, бу вакытта бу кешегә, менә әгәр дә шундый слабый кеше дигәндә, хатынын кочаклау үбү дә тыела Рамазан вакытында, гомумән ураза тотканда инде. Һәм мондый кешегә каза кылырга кирәк. Әгәр дә үз-үзен тота ала икән, мәни чыкмый, уразасы бозылмый икән, вакытта ярый, кочакларга да, үбергә дә инде. Әгәр дә чыга торган булса инде, ярамый. Әмма ләкин менә бу мәни чыгу әйткәнек, бу вакытта кафарат кылырга кирәкми. Бу вакытта бары тик каза гына кылырга кирәк. Һәм тагын бер кабатлап әйтәм, әгәр дә үзеннән үзе чыккан булса, йоклаганнан соң төшенеп, бу вакытта төшләнеп, шулай каза кылырга кирәкми, ураза дөрес булып тора һәм дәвам итәргә кирәк инде. Шуннан соң уразаны тагын боза торган икенче гамәле ул ният. Әгәр дә кеше ният белән генә уйлап куя икән, уразаны бозам дип бер сәбәпләр аркасында инде шулай ук ураза бозыла. Шуңа күрә ният белән дә уразаны бозам дип уйларга ярамый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә, иннамал амалу бинният диде. Һәрбер эш нияткә карап бәяләнә диде. Шуңа күрә кеше ниятли икән уразаны бозам дип, аның уразасы бозыла. Шуңа күрә ниятләребезгә игътибарлы булырга кирәк. Шуннан соң безнең тагын бер зур сорау, уразаны бозамы юкмы, ул хиджама мәсьәләсе. Хиджама, ягъни давалану усулының берсе бит инде. Шушы әзрәк кенә теге тәндә нарезлар кисеп инде яра салып, канны суыртып инде, әшәке канны чыгару, шушы хиджама дип атала инде. Менә бу Рамазан вакытында, ураза вакытында хиджама ясату галимнар арасында бик зур хилаф, ягъни теге спор дигәндә, бәхәсләшү. Шушы хиджама ясату бузамы юкмы инде. Беренче төр галимнар әйттеләр, ул безнең Ханафи, Малики, Шафиғи мазһабы инде, алар әйтте, уразаны бозмый дип инде. Әмма ләкин тәнебезгә инде зәгыйфлек, көчсезлек китерә инде. Шуңа күрә хәерлерәк тукталып торга. Һәм икенче төр галимнар әйтте, ул Ханбали мазһабы инде, алар әйтте, уразаны боза диделәр. Һәрберсенең дәлилләре бар. Мәсәлән, беренче фикер галимнәрнең дәлиле Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадис. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Ибн Аббастан килгән хадис, ул әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям хиджама ясатканы һәм ул уразайда иде ди. Бу беренче фикер галимнәрнең дәлиле. Икенче төр галимнәрнең дәлиле ул Абу Дауд Насаи җыентында килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте ди, афтара хаҗи вал мәхҗум ди. Хиджама ясатучы да, ясаучы да аның уразасы бозыла ди. Ни өчен монда элекеге заманда бит хәзерге шикелле аппаратлар булмаган. Ураза хиджама ясатучы да теге гадәттә хайван мөгезе беләнме яки шундый очлырак куышлы савыт белән ясый торган булганнар. Һәм хиджама ясатучы гадәттә үзе дә суыра торган булган. Шул суыру вакытында бик каты көч белән суырганда ялгыш канда кирип китә торган булган. Шуңа күрә инде аның да бозыла торган дип әйткәннәр инде. Менә бу шуңа күрә шундый хилафи булганга күрә галимнәр әйтә, хилафтан чыгыр өчен һәм тәнебезгә дә зәгыйфлек китермәсен өчен инде хәерлерәк ураза вакытында шушы хиджама кан чыгаруны ясатмый торырга дип инде. Монда бу шушы мәсьәлә белән безнең әле икенче мәсьәләләр дә килеп тула. Менә бу кровопускание дигәндә күп итеп кан чыгу. Булырга мөмкин бит, яраланып, киселеп, кан күп чыгарга мөмкин. Бу хатта ураза бозыламы, юкмы инде. Монда җумһур әйтә инде, күпчелек галимнәр фикре буенча, ул шул безнең Ханафи мазһабы, Малики, Шафиғи мазһаб фикре буенча кан
күп итеп чыгу ул бозылмый дип әйтә. Икенче галимнәр әйтә, юк, уразаны боза дип әйтәләр. Бу Ханбали мазһабы фикере инде. Чөнки мәсәлән яраланып, ялгыш киселсәк, ул бит инде бездән тормый шулай бит. Өметләнәбез инде, уразабыз инде дөрес дип. Әмма ләкин әйткәнемчә инде шушы галимнәр киңәш итәләр кан чыгаруны кичектереп торырга инде. Һәм тагын бер шушы кан мәсьәләсенә бәйле мәсьәлә анализ бирү. Ярыймы, юкмы? Монда галимнәр әйтәләр, ураза тотучыга теге җиңелчә генә әз генә кан бирү булса, бармактан алалар бит инде әз генә инде. Бу вакытта ярый дип әйтәләр. Бу уразаны бозмый. Чөнки бу тәннең көчсезлегенә дә тәэсир итми инде. Һәм күп кан чыкмагач уразаны да бозмый дип әйтәләр инде. Әмма ләкин донорство кешегә кан бирү инде. Монда күп кан алу сәбәпле ди. Гадәттә бит инде теге венадан күп кан чыгаралар донорствода бит инде. Ул вакытта инде галимнәр киңәш итәләр, уразада вакытта шушы донорство белән шөгыльләнмәскә, я инде авыз ачкач, ифтардан соң инде, яки гомумән инде ураза тотып бетергәч бирүне киңәш итәләр. Моны инде күпчелек галимнәр шушы фикердә инде. Шуннан соң безнең уразаны боза торган тагын бер гамәл ул борынга теге дарулар салу. Теге борыныбыз тыгылса инде әзрәк кенә салкын тигәндә борын кушылыкларын инде әзрәк кенә ачып җибәрер өчен төрле тамчылы дарулар салалар. Шулай бит. Галимнәр әйтә, мондый дарулардан шулай тыелып торырга кирәк диләр. Гадәттә борынга салынган әйбер ул төшә безнең ашказанына диләр. Чөнки борын инде тоташкан шушы ашказаны юлы белән һәм шушы даруыбыз безнең төшә һәм уразаны боза дип әйтәләр. Бу галимнәрнең дүрт мазһабыннан бердән фикере. Чөнки иттифак мәзһәб фикъһи арба'a ди. Дүрт мазһабыннан бердән фикере ди. Ул Ханафи, Малики, Шафии, Ханбали мазһабларының бер фикере. Ураза тотканда борынга дару салырга ярамый. Күрә безгә инде көтеп торырга кирәк, ифтар кылгач яки сәхәргә хәтлек шушы борыннарыбызга даруларны салып яки бүтән төрле инде даруларыбызны кулланып калырга кирәк инде. Моңа дәлил булып китерәләр галимнәр. Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маҗа җыентында килгән хадисне Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте бит: "Бали фи истинша илля ан такуна саиман" ди. Тәһарәт алганда ди, борынга суны тирән итеп алыгыз ди. Безнең сөннәт булып тора бит инде тәһарәт алганда борынга суны эчкә кертү. Ул сөннәт булып тора. Булдыралганча күп итеп суны эчкә кертү. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә ди? Илля дә мәгәр ди, уразада булганда ди. Уразада булганда ди, борынга суны ди эчкә үк алмагыз ди. Әзрәк кенә алырга кирәк ди. Тирәнгә борыныбызның эченә үк китәрлек су алырга ярамый ураза вакытында. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи кисәтте, тыйды. Ураза вакытында эчкә кертмәбез ди. Әзрәк кенә алабыз, теге борын кушылыкларына җуып чыгарлык итеп инде тәһарәтнең шартын үтәр өчен, әмма эчкә алырга ярамый. Хәтта тәһарәт алганда да борынга күп итеп су алырга ярамагач, инде анда теге тамчы ага торган даруларны беренче чиратта инде эчкә җибәрергә ярамый. Менә бу булды безнең уразаны бозучы гамәлләр һәм шушы гамәлләр белән уразаларыбыз бозыла икән, безгә каза кылырга кирәк була, шушы көнебезне инде кайтарып бер көн ураза торырга тиеш булабыз. Менә бу гамәлләрдә берсендә дә кафарат кылу кирәкми. Шуннан соң калды безнең бик куркыныч, зур гынах. Шушы Рамазан аенда инде менә монсы өчен кафарат кылу кирәк. Монсы уразаны да боза, кафарат та кылырга кирәк, зур гынахлар булабыз. Бу якынлык кылу. Әгәр дә ир белән хатын Рамазан аенда ураза тоткан вакытта якынлык кыла икән, бу беренчедән Аллаһ каршында бик зур гынах кылган була. Белә торып эшләсә инде, һич шиксез инде. Икенчедән, бу кеше әле кафарат та кылырга тиеш була. Кафарат кылу нәрсә? Рамазан айы беткәч,
ул бер үзлексез тоташтан 60 көн ураза тотарга тиеш. Шул вакытта шушы казасы санала, шушы бер көн уразасы өчен. Әгәр дә тоташтан 60 көн ураза тота алмый икән, әле ул тота алмый дигән сүз тик ялкаулык сәбәпле түгел, мин тота алмыйм, көчем юк инде. Юк. Ул тота алмаска мөмкин, бу сәламәтлек белән, шушындай гызырлы булса гына. Шушы гызырлы килеш 60 көн тоташтан ураза тота алмый икән, ул 60 мискинне ашатырга тиеш була. Шул вакытта гына аның шушы казасы санала. Моңа дәлил булып тора Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән сахих хадис. Бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килә дә, "Халакту я Расулуллаһ" ди. Халакәткә юлыктым ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям сорый, "Ни булды?" ди. Шунда кайгыга бирелдем ди. "Вaqaqtu ala imraati fi Ramadan" ди. Рамадан аенда хатыным белән шушы якынлык кылдым ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Хәл таҗид ма ту'тиq?" Синдә ди кул бармы ди азат итер өчен ди. Ул әйтә, "Юк" ди. "Хәл тастати ан тасума шахрайн мутатаби'айн" ди. Синдә 2 көн рәттән тоташтан ураза тота аласыңмы ди. Һәм ул әйтә, "Юк" ди. Һәм синдә "Фәһәл таҗид ит'ам 60 мискинан" синдә 60 мискинне ашата аласыңмы ди. "Юк" ди. فمكث النبي صلى الله عليه وسلم فبين نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر وعرق مكتمل قال أين سائل فقال أنا قل خذ هذا فتصدق به فقال رجل على أفقر مني يا رسول الله فوالله ما بين ليبتي يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدأت أنا به ثم قال أطعم أهلك هم شundan sonra indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir savutdi, xurma kitiradi. Ham di, mana buni di sadaqa etib ulashdi. Ya'ni shu qilgan gunohini g'afur etish uchun indi. Ham bu kishi ayta, mendan da faqirroq kishi bormi edi, shuni sadaqa etib beradi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yilmayib qo'ya, ham narsa di, qolaysa di, qaytib indi shushi o'z oilangni oshatdi, shushi xurma bilan deydi. Ham g'olimlar shushi hadisga dalillanib aytadilar. Kim endi shushi Ramazon oyida shunday zo'r gunoh qilar ekan, anga shushi kafarat qilirga kerak bo'ladi. Birinchi shiranda, bugungi kunda aytgan qul ozod etilari yo'q. Shunga ko'ra qul ozod etib bo'lmagan endi ikkinchi bizning hukm ul 60 kun bir tutashdan urazat tutu. Agar da g'uzurli sababli tutalmasa, ishlarga tiyish bu 60 faqir miskinni ashatırga. Shundan so'ng ketdik. Ikkinchi masala ukollar masalasi. Olimlar aytdi, agar da ukol kishiga kuch-quvvat bera turgan, masalan, glukoz, vitaminlar, shunday ukollar bo'lar ekanda, bu vaqtda bu urazani buzadi deb aytadilar olimlar. Bu endi olimlarning lajnatu daymaning endi fatvasi, shulay musulmon davlatlarida o'rnashgan olimlar shurasining fikrlari. Agarda endi kuch-quvvat bermay turgan ukollar bo'lsa, glukoza түгел, vitamin түгел, masalan, обезболивающийлар, авыртуны баса торган инде, һәм башка шундый врачлар, табиблар белән инде сорарга кирәк, бу көч-куәт бирәме, бернинди тәэсире бармы безнең тәнебезгә дип. Әгәр дә юк, бернинди тәэсире дә юк, ул гадәти авыртуны баса яки бүтән төрле инде файдалары бар дип әйтә икән, бу вакытта безгә яры уколлар ясатырга. Шуңа күрә безгә аңларга кирәк. Уколлар мәсьәләсендә kuch-quvvat bera ekan, bu vaqtda yaramay. Urazani buzar, qazo qilasa bo'ladi. Kuch-quvvat bermay ekan, bizning tanimizga bu ukolni endi yasatirga yaray. Bu bo'ldi bizning urazani buza turgan amallar. Hozir biz qarab ketirmiz, uraza tutuvchiga makruh bo'lgan amallar, ya'ni нежелательно. Urazani buzmay, ammo lekin buni ishlaudan yiroq bo'lsak, saqlansak, xayrliroq bo'lib turadi endi.
Беренчесе, әйткәнемчә инде, менә бу борын куышлыгына суны тирән итеп алу макрух булып тора, нежелательно. Чөнки хәдис китердек бит, Пәйгамбер саллаллаһу борыныгызга суны тирәнгәрәк алыгыз, әгәр дә уразада булмасагыз дип инде. Шуңа күрә сакланырга кирәк инде, уразабызны бозмас өчен борын куышлыгына суны тирәнгә кертеп алырга инде. Һәм икенче, мәсәлән, ашарга пешергәндә теге ризыкның хаҗәтсез тәмен татып карау. Без әле аны алачакбыз, менә нәрсә рөхсәт ителә ураза тотучыларга дип инде. Менә безнең хаҗәт була икән, поварларга ашарга пешергәндә теге ашның, ризыкның тәмен белер өчен теге баллама, тозлымы икәнен инде безгә ярый ризыкны кабып караганнар төкерегә. Һәм авызны чайкарга кирәк, ул эшкә китмәсен өчен. Менә хаҗәтсез, кызык өчен генә, кызык эзләп, ризыкны кабып, татып карарга ярамый. Бу макрух булып тора. Өченче макрух әйбер, әгәр дә кеше үз-үзен тота алмый икән, шушы мәни чыгаруга инде сәбәп була икән, шулай хатынны яки ирне кочаклау, убу, шулай тыелган булып санала инде. Макрух булып тора инде. Кеше үз-үзен тота алмый икән, менә бу кочаклау, убышудан да сакланырга кирәк инде. Әгәр дә үз-үзен тота ала икән, бер проблема юк, бер тәэсир итми, бер нәрсә дә чыкмый икән, ул вакытта рөхсәт ителә эшләргә. Һәм ураза тотучыга нәрсә эшләргә рөхсәт ителә. Рөхсәт ителә, әгәр дә кеше җунуб хәлендә була икән инде, ул кешегә рөхсәт ителә иртәнге намаз кергәч тә инде гысылләнеп, намаз укырга, ураза тотырга. Мәсәлән, кайбер кеше инде җунуб хәлендә булырга мөмкин, һәм шулай йокларга ятырга мөмкин, һәм ул уянырга мөмкин иртәнге намаздан соң гына. Бу атта бит инде ашарга эчәргә ярамый, ураза инде кергән, тотырга кирәк. Һәм мугалимнәр әйтә, уразасы дөрес, теге гысыл генә ала да чистарына. Yani cünüp halde de urazaga kirse bula. Моңа инде дәлил булып тора. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисе Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, Айша радиллаһу анһадан, анна Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям кана юдрикул фаҗр ва хуа джунуб мин әһлиһи сумма яғтасил ва ясум ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ди кайбер вакытта иртәнге намазга ирешә иде, иртәнге намаз вакыты керә иде, ул җунуб хәлендә була иде. Ул инде гысыл ала иде һәм уразага керә иде. Ягъни аңладыгымы? Яки йоклаганда уянып китәбез икән, инде җунуб хәлдә булабыз, безгә барып гысыл генә алырга кирәк. Ягъни бу уразаны бозуга бернинди дә инде тәэсир итми. Шулай хатын-кызларга, мәсәлән, ул хайыз вакытында булды ди, әмма ләкин өлгермәде ди, теге хайызы бетте, әмма ләкин хайыз биткәч бит инде хатын-кызга гысыл алырга кирәк. Әле гысыл алырга өлгермәде икән, ул вакытта шулай аңа рөхсәт ителә инде иртәнге намаздан соң гысылләнеп инде уразага керергә. Бу шулай аның уразасын бозмый. Шулай ук ураза тотуча рөхсәт ителә авыз чайкау. Мәсәлән, бит инде эссе көннәрдә бик каты эчәсе килергә мөмкин. Салкын су белән инде эчкә җибәрмичә генә бик каты сакланып, авызларны чайкап алырга ярый. Яки анда теге иртәнге намаз кирде, әмма ләкин тешләрне чистартырга без өлгермәдек, авызда төрле ризык калырга мөмкин, безгә ярый, теге уразада булганда да иртәнге намазның вакыты кергәч, теге сәхәр тамам вакыт үткәч тә авызны чайкатып алырга ярый. Һәм шулай рөхсәт ителә ураза тотучыга душ керергә, теге куенып алырга, эссе көннәрдә бит инде кешенең хәле китергә мөмкин. Аңа рөхсәт алимнар инде сакланып инде шулай ук теге авызга эчкә җибәрмичә инде душ керергә инде су белән куенып алырга, салкынча белән инде кешегә әзрәк кенә теге көч-куәт кирип китсен өчен инде. Бу дүрт мазхабның да бердән фикере, безнең Ханафи мазхабы да, Малики, Шафиғи, Ханбали мазхабы да инде бердән фикердә. Душ керүдән, салкын су белән кыйнаудан бернинди проблема да юк.
Мунча күрү мәсьәләсенә килгәндә, алимнар әйтә, әгәр дә мунча кереп кешенең хәле бетә икән, хәле беткәч бит инде гыйбадәт кылырга кеше калмый, бу вакытта хәерлерәк мунчага керми торырга дип инде. Әгәр дә җылымса гына көч хәлне алмый торган, җылымча мунчага кереп кенә су белән генә кыйнып чыга икән, һәм бернинди хәле дә китми, уразасына да тәэсир итми, гыйбадәт кылудан да читләштерми икән, мондай вакытта керергә ярый. Бу вакытта инде тыелу юк. Әмма ләкин эссе мунча булып, көч хәлне ала торган була икән, бу вакытта инде тыелырга кирәк, сакланырга кирәк инде мунчага керергә инде. Моңа дәлил булып тора, менә бу кыйнырга яралган турында ураза вакытында инде Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисе Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Бу хадис Айша радиллаһу анһадан шулай ук ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иртә белән дә җунуб хәлдә тора иде ди, һәм гусул ала иде, ул ураза вакытында да инде. Һәм галимнәр әйтте, менә ураза вакытында Пәйгамбәр саллаллаһу инде шушы су белән кыйна иде, һәм бу рөхсәт ителә ди. Шулай ук әйткәнемчә, ризыкның тәмен татып карау шулай ук рөхсәт ителгән ураза тотучыга инде. Моңа инде Ибн Аббасның сүзләре дәлил булып тора. Ләбәс ан ятту'ама би қидра ау шейди. Теге ризыкны нидән, казаннан анда ризык пешерә торган савыттан кабып караудан ди проблема юк ди. Һәм шулай ук рөхсәт ителә, шушы үз-үзен кеше тота ала икән инде, уразасына зыян китерми икән, бер нәрсәдә инде выделениялар дигән мәниләр чыгу булмый икән, шулай ук кочакларга, үбергә ярый. Чөнки моңа дәлил булып тора, Муслим җыентында килгән хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Айша радиллаһу анһа әйтә, "Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи юкаббил ва хуа сайм" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ураза вакытында безне үбәй ди, ягъни хатыннарын инде ва юбашир ва хуа сайм ди, һәм безне кочаклый да ди. Валакиннаху амликум ди. Валакиннаху амлукукум лирбихи ди. Ләкин ди ул үз-үзен тота ала иде ди. Әгәр дә кеше үз-үзен тота ала икән инде, шуннан артыгын эшләми икән, бу вакытта шулай ук ураза тотучыга инде рөхсәт ителә. Һәм ураза тотучыга тагын нәрсә рөхсәт ителә? Ул теге хушбуйлар, парфюм дик, миск дигәнне кулланырга рөхсәт ителә. Шушы хушбуйны иснәп карага, тәмле исләрне иснәп карага, сизү дигәндә бу шулай ук рөхсәт ителә. Бу уразаны бузмый. Һәм 7нче нәрсә рөхсәт ителә, сивак куллану. Без бит инде арак агачының тамыры белән тешне чистарту, бу безнең галимнар тарафыннан инде рөхсәт ителгән гамәл. Әмма ләкин теге сивактан калган теге агач тамырының кайбер чүпләре дигән кыйпылчыкларын эшкә җибәрергә ярамый. Аларны инде төкерергә кирәк. Монда бер мәсьәлә бар, менә бу 8нче дигәндә нәрсә рөхсәт ителә ураза тотучыларга, зубной пасталар кулланмау. Монда инде әзрәк кенә галимнәр бәхәскә керде инде, ярамый белән инде. Һәм галимнәр әйтә, әгәр дә чистарта ала икән, шушының тәмендә бернинди элементларын дигәндә эшенә җибәрмичә генә чистарта ала икән, бу вакытта ярый ди, зубной пасталар кулланырга ди. Әмма ләкин инде шушы теше чистарткан вакытта теге төкерек белән инде шушы зубной пастаның тәме эшкә китә икән инде, һәм сизә икән, бу вакытта куркыныч барды, уразасы бузылуы ди, һәм моннан сакланырга кирәк ди инде. Әмма ләкин инде пастасыз гына зубной щетка үзе белән генә чистартып алу монысы ярый. Ни өчен? Чөнки бу сивак белән кыяс кылына. Шулай бит сивакта бит инде максаты тешне чистарту гына. Шулай бит сивакта бер нәрсә дә юк, бер пастада бер нәрсә дә. Һәм шулай зубной щеткада сивак ролен үти. Ул тешне генә чистарта, теш араларында калган ризыкларны гына чыгара, һәм бернинди тәме дә, бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә монда инде галимнәрнең киңәше шул, әгәр дә булдыра алса, сакланырга кирәк инде, менә шушы зубной щетка белән генә инде
пастасыз тешләрне чистартып алырга. Әгәр дә үзен тота ала икән, контролировать итә икән, эшенә китми икән инде шушы пастаның төрле элементлары дигәндә тәме эшебезгә вакыты чистартырга галимнәр инде рөхсәт итәләр. Һәм шулай ук күз даруларын инде куллану бу безнең инде Ханафи мазһабында, Шафии мазһабларында инде рөхсәт ителә, чөнки күзгә тамызган тамчылар алар безнең ашказанына төшеп җитми. Гомумән инде ул теге ашказан юллары белән тоташмый. Шуңа күрә күзләр авыртканда күз дарулары куллану монсы инде рөхсәт ителә. Бер нинди юк, тыю юк. Менә колакка салу буенча инде колакка монда галимнәр инде әзрәк кенә шулай бәхәскә керәләр инде. Кайбер галимнәр рөхсәт итәләр, чөнки алар әйтә, колак юллары да инде ул ашказаны юллары белән тоташмаган һәм берничек тә колакка салган тамчы ул берничек тә инде ашказанына чәклекләргә барып җитми. Шуңа күрә ул ризык булып безгә керми. Колага авыртса, теге колак даруларын инде кулланса рөхсәт дип әйтәләр инде. Һәм менә шушы булды безнең кайбер уразаны боза торган гамәлләр һәм макрух булган гамәлләр инде һәм нәрсә рөхсәт ителә ураза вакытында эшләргә инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә шушы гамәлләрдән сакланып уразаны бозмыйча инде һәм уразаны бозуга илтә торган макрух гамәлләрдән инде безне уразабызны саклап һәм рөхсәт ителгәннәрне инде без тыймыйча кулланып Аллаһ Тааля риза булган уразалардан тотып чыгарга насыйп әйләсен иде инде. Һәм ураза дигәндә инде гел кабатлыйм, әйтәм, уразабыз безнең диета гына булып калмасын иде. Ашказаныбызны гына ураза тоттырып, колак, күзләребез, авызларыбыз, аякларыбыз ураза тотмаган хәлдә гөнаһлар кылып, уразасыз кала күрмәсеннәр иде. Иң беренче чиратта үземне, аннан соң сезне чакырам инде хакыйкый ураза тотарга, бар төрле гөнаһлардан да тыелырга, тыйык телләребезне дә гайбәт сөйләүдән дә, кеше тикшерүдән дә, алдалаудан да, кеше белән тарлашудан да, рәнҗетүдән дә, кешегә авыр сүз әйтүдән дә, шулай күзләребез белән дә ярамаган нәрсәләргә яраудан, шулай колакларыбыз белән дә төрле начар сүз тыңлаулардан сакланыйк, сүгенү сүзләреннән. Аллаһ Тааля телләребезне тыйсын, хакыйкый менә шушындый уразалар тотып, Аллаһ кабул булгандай изгелекләр кылып инде гыйбадәт кылып, һәм ул риза булган, разый булган изгелекләр кылып, савапларын кыямәт көндә күреп, җәннәтләргә керергә насыйп әйләсен иде. Субханакаллаһ бихамдик, ва ашһаду ила илля ант, астагфирука ва атубу илейк.